Сәлам, җәмәгать, мунчадан репортаж. Моннан кайнар су агызганда, менә шулай иттереп, әйме? Моннан салкын су ага. Дөресрәге, кайнар су ага башлый, ләкин ул акканын көткәнчә, әйме, монда инде таза җыеп, юынып, мунчаңны кереп, өеңә дә кайтып китәргә өлгерәсең. Суны, җәмәгать, менә шундый котел җылыта, ике контурлы, берсе менә монда идәнне җылыта, берсе кайнар су ясый, имеш. Ләкин проблемасы бар, җәмәгать, бу гына котелда түгел, гомумән, тулаем бөтен котелларда да бар ул. Суны җылытканда ул зебра ясап җылыта аны. Бер кайнар килә, бер салкын килә, бер Моны хәл итәр өчен хәзер менә монда диварга бойлер чәпәп куябыз, аннары соң менә монда розеткага тоташтырабыз. Гатауллин. Салкын су монда башта керә, аннары соң монда җылына, аннары соң монда чыга, бойлерга килеп җитә һәм инде котелдагы зебралы салкынлы кайнарлы сулар менә монда бер-берсе белән буташа, бер температурага килә, аннары соң моннан чыгып китә дә. Һәм инде монда стабиль кайнар су килә. Бойлер суның җылылыгын чама белән бер температурада тота һәм инде тегендә кранны ачуга моннан җып-җылы су шундук килеп җитә дигән сүз. Бу котел айнаганчы бойлер инде эшли.